Алгары шул яңасы турында түгел, иң яхшысы турында, диде испан драматургы шагыйрь һәм прозаик Испаниянең алтын гасыр вәкиле Феликс Лопе де Вега. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген яңартулар турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Капиталь яңарту авыл мәктәпләре ничек үзгәрә? Технологияләр һәм методикалар Казан тәрбиячеләре нәрсә белән шаккаттыра? İçtimai вазифа 4-нче сыйныф укучысы ничек мэр киңәшчесе булган? Быел Татарстанда 118 мәктәп ремонтланачак. Сүз шәһәр мәктәпләре һәм авыл уку йортлары турында. Республикада белем бирү оешмаларын капиталь ремонтлау 2012 елдан алып барыла. Бу вакыт эчендә 25 миллиард сумга якын 1000 ярымнан артык оешма яңартылды. Мәгъриф өлкәсенә мондый зур акчалар юкка түгел. Яңартылган мәктәпләр балалар өчен булган үзенә күрә бер территория. Матди яктан тәэмин итү мәсьәләләре түгел, нәкъ белем бирү, мәктәп укучыларын үстерү өчен иң мөһим булган уңайлы шартлар. Төзекләндерелгән һәм чиста сыйныфлардан тыш спорт мәйданчыклары, җиһазландырылган кабинетлар барлыкка килә. Авыл өчен мәктәп ул һәр вакыт үзенә тартып тора торган урын. Лаеш район мәктәпләренең берсендә, мәсәлән, балалар һәм укытучыларның хыялын тормышка ашыралар. Анда Эльвира Зинатуллина барып кайтты. 2022 елда мәгарифне үстерү федераль программасы кысаларында Татарстанның 66 белем бирү оешмасында капиталь ремонт ясала. Моның өчен федераль бюджеттан 2 миллиард сумнан артык акча бирелде. Республика бюджетыннан исә 183 миллион акча тотылды. Бүгенге көндә республиканың 62% мәктәбе инде әзер. Яңа уку елында Лаеш районының Хәерби авылы балалары да яңартылган мәктәпкә аяк басачак. Бу мәктәп безнең 2003 елда төзелгән мәктәп. Мәктәбебездә безнең 14 укытучы эшли, хәзерге көндә 73 бала белем ала. Менә үткән елда, 21 елда мәктәбебездә беренче капиталь ремонт булып үтте. Бу ремонт өчен 9 миллион акча выделяться иткән иде. Ул акча безнең түбәгә тотылды һәм тәрәзәләрне алыштыру һәм керә торган входтагы ишекләрне алыштыруга китте. Инде быел безнең тагын бәхете безгә каршы шундый программага эләктек. Яңа федераль программага безгә тагын 72 миллион акча выделять иттеләр. Бу акча инде безнең бөтен мәктәпне ремонтлап чыгуга тотыла. Хәерби мәктәбендә төзекләндерү эшләре уку йортының фасадын үзгәртү белән генә шикләнми. Программа кысаларында мәктәпне җиһазландыру, укыту техникасы белән тулыландыру да башкарыла. Яңа уку елында әлеге мәктәп күрше авыллардан балалар килүен дә көтә. Шуңа да сыйныфларны зурайту аеруча әһәмиятле. Капиталь ремонт кына түгел, мәктәпне, менә классларны тулысынча җиһазландыру да каралган. Менә безгә шушы акчаның 72 миллионның 16 миллион 641 меңе шушы җиһазларга тотылу өчен. Бу җиһазларга инде безнең парталар яңадан, шкафлар, такталар, интерактивный такталар, музыкальный аппаратуралар. Монда нәрсә генә юк, бөтен нәрсәне заказ бирдек инде без. Бүгенге көндә уку йортында капиталь ремонт башкаруның соңгы этабы бара. Балаларны әзер сыйныфларга кабул итү өчен эшләрне сентябрьгә кадәр тәмамларга планлаштырыла. Эшләрнең ничек барганлыгын төзелеш эшләренең баш инженеры сөйләде. На данный момент осуществляем капремонт. Бүген хәрби мәктәбендә ремонт башкарабыз, тулысынча барлык диварлар стяжка демонтажын ясадык, җылыту системасын, электриканы алмаштырдык. Хәзер янгыннан саклау техникасы, вентиляцияны эшлибез, тиздән эшләрнең финал этабына күчәбез. Плитка салу, штукатур буяу эшләрен тәмамлыйбыз. Сентябрьгә мәктәпне әзерләп бетерәбез. Татарстанның белем бирү оешмаларын төзекләндерү программасы 2012 елда башланган иде. 10 ел дәвамында республика тарафыннан моның өчен 25 миллиард сум бүлеп бирелгән. Барлыгы 818 муниципаль мәктәп, 77 коррекция мәктәбе, 6 кадет мәктәбе һәм 517 балалар бакчасы төзекләндерелгән. Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры урынбасары Рамил Хәйруллин әйтүенчә, мәгарифне үстерү федераль программасы кысаларында 2023 елда ремонт эшләре башкарылачак оешмалар исемлегенә әлегә 31 белем бирү оешмасы кергән. Әлеге эшләрне финанслау суммасы яңа елда югарырак булачак. Яңа шартларда яңа эшләргә дә кирәк. Бигрәк тә тәрбия һәм белем бирүнең уникаль методикалары буенча үз эшләнмәләре белән бик теләп уртаклаша торган хезмәттәшләрен булса. Шундый мисалларның берсен Казан балалар бакчасында күреп була. Монда татар теле укытучылары өчен махсус семинар узды. Методистлар балаларны өйрәтү өчен уен технологияләрен күрсәттеләр.
Нинди икән алар һәм ни өчен дөньяны өйрәнү уен аша кызыклы да мавыктыргычты. Эльвира Җамалетдинова киләсе материалда сөйләп китәр. Биюләр, җырлар һәм шигырьләр 261 балалар бакчасының юбилеенда кунакларны шулай каршы алалар. Сәйлән инде 20 ел дәвамында эшли һәм татар телен үстерүгә зур өлеш кертә. Бәйрәм көнендә балалар бакчасында тәрбиячеләр татар телен өйрәтү буенча төрле методикалар һәм уеннар күрсәттеләр. Сәйлән мөдире Тәнзилә Сингатуллина сүзләренчә, балаларны туган телгә кече яшьтән үк өйрәтергә кирәк. Моның өчен тәрбиячеләр үзләре татар тарихын, гореф-гадәтләрен өйрәнәләр. Шулай ук алар ата-аналар белән тыгыз элемтәдә торалар һәм бергә балаларга татар телен өйрәтү форматын уйлыйлар. Балалар бакчасыннан 2 яшьтән, 1 яшьтән, 3 яшьтән башламасак бу проблеманы билгеле югалып калырга мөмкин. Шушы коллективым белән тарихыбызны өйрәнәбез. Гореф-гадәтләребезне өйрәнәбез. Чәчми, түкми нәрсә белән үзем тәрбиячеләремә, педагогларыма өйрәтәм. Билгеле инде педагогларыбыз әти-әниләр белән бергә бер тәмлектә эшлиләр. Туган тел ул һәрбер халыкның горурлыгы. Кечкенәдән үк балаларда туган телгә мәхәббәт һәм сакчылык караш үстерү бик мөһим. Бу проблема өстендә 261 балалар бакчасы ачылганнан эшли. Анда 28 тәҗрибәче, аларның 18 беренче категориялы, калганнары яшь педагоглар. Алар бергә балаларда татар телен ныгыту өчен 15 проект, 27 автор уйнары, 50 артык автор материаллары чыгардылар. Моның турында өлкән тәҗрибәче Алиса Гусманова сөйләде. Аның уйлавынча, сөйләндә ясалган проектлар балаларга татар телен уңайлырак һәм кызыграк белем алырга ярдәм итә. Менә шул очракта гына без иҗади ынтылышлы, уңышлы, аралашучан, сәләтле, башкаларга карата итәгатьле, туган телдә иркен аралаша торган, аеп акыллы, яңа буын балаларын үстерәчәкбез дип өмет итеп калабыз. Шундый проектларның берсе сыйлау уены. Бу уен мольберт рәвешендә күренә. Бер читтә Булат исемле малайның йөзе сурәтләнгән, икенче якта Алсу. Бер якта геройларны ашатырга мөмкин булган кашык беркетелгән. Уен диалог формасында уза. Балалар татар телендә ризыкны атыйлар һәм геройларны ашаталар. Бу ысулны Адилә Шәйдуллина халыклар бердәмлек юлына уйлап тапкан. Шушы уен шәһәр күләмендә 3 төрле уен арасында беренче урын яулаган. Аның ярдәме белән балалар татар телен яхшырак үзләштерә. Без татар телен өйрәнү өчен күп кенә автор уеннар булдырдык. Шушы уеннар аша без туган телне җиңелрәк үзләштерәбез. Чөнки балалар тотып карап, әйберләрне хәрәкәт итеп, аларга ничектер туган телне өйрәнү җиңелрәк бирелә дип уйлыйм мин. Хәзер инде балаларны кабинет системасында гына өйрәтеп булмый, шуңа күрә бу уеннар мобиль булырга тиеш. Балалар бакчасында татар халыкның гореф-гадәтләрен өйрәтүгә дә зур игътибар бирелә. Булар барысы да кызыклы форматта бара. Тәрбиячеләр милли костюмнарга киенәләр һәм әбиләрбез уйный торган уеннар уздыралар. Әлеге кечкенә күп сүзле уеннар ярдәмендә балалар татар гореф-гадәтләренә өйрәнәләр. 261 номерлы балалар бакчасына бүген төрле милләт балалар укый. Татарлар, рус, чуашлар, үзбәкләр, азербайҗаннар. Аларны бер нәрсә берләштерә. Алар барысы да кечкенә яшьтән үк авторлык методикалары ярдәмендә татар телен өйрәнә. Иннополис мультфильмга рухландырды. Әлмәттә 4нче сыйныф укучысы район башлыгы киңәшчесе булды. Бу ничек мөмкин булды? Нияз Рахманның автор сәхифәсеннән белерсез. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң гадәти булмаган яңалыклар кызыклы тәнәфестә. Исәнмесез, менә җәйнең икенче ярысына да аяк бастык. Вакыт дигән нәрсә бигрәк тиз үтә. Әле ярый хәзер все телефоннары бар. Бөтенсен шунда төшереп барырга була. Иң кызыкларын хәтта интернетка чыгарырга. Андый язмалар нәкъ менә безнең сәхифәгә ләгәдә. Җәй көне кая эшләргә дип кайбер мәктәп укучылары баш вата. Менә Әлмәт шәһәрендә хәтта район башлыгы ярдәмчесе дә булырга мөмкин. Сез 11 яшьлек Альберт хакында. Ул район башлыгы Тимур Дагманов белән берлектә президент белән туры эфирга чыга. Баксаң, әлеге малай экология темасы белән кызыксына икән.
Рөстәм Миннеханов Альберттің экология мәсьәләләре буенча район башлыгы киңәшчесе итеп билгеләргә куша. Актив режимына хәзер, әлбәттә инде егеткә ешрак киңәшмәләргә дә йөрергә туры киләчәк. Уңышларыңа. Дорогие альметьевцы, у нас проходит очень крутое событие, нефтяной саммит. Да, рядом со мной 11-классник из нашего города, Альберт, учится. Где ты учишься, Альберт? Перейду во второй лицей. Переходит скоро во второй лицей. Вот он очень активно сегодня задавал нам вопросы на встрече с Рустемом Нургалиевичем, адресовал мне непосредственно вопрос. После этого Рустем Нургалиевич поручил, чтобы Альберт стал теперь моим советником на внештатной основе по вопросам экологии. И Альберт сейчас коротко рассказал о том, что придется не только с уроков отпрашиваться, чтобы ходить на работу, но и иногда что-то полезное подсказывать. В общем, мы договорились с ним, что он предложит идеи по популяризации экологии в школах, в городе, и обязательно с ним будем работать. Альберт, все, зафиксировали? Давай руку. Поздравляю тебя. Давай, до встречи. Ағашның клонын булдырганнар сөз 198 еллык Тургенев имәне хакында. Баксан агач узган елны юкка чыгарылган була. Аның тарихы Тургеневның балачагы белән бәйле. Бу имәнне кечкенә Ваня 13-15 яшьлек вакытта утырта. Кызганыч узган елны көчле дәвыл вакытында ул ава, ләкин генетика белгечләр үсентеләрен алып, аннан клон ясый. Инде бу ел танылган имән беренче бутакларын җибәрә. Менә сиңа замана бу. Кто, если не мы, будет как раз заниматься клонированием. То есть решение принято было молниеносно. Молодые ученые также, собственно, и шли с этим предложением ко мне. Дерево старое, во-первых, ему, по сведениям, 198 лет. Во-вторых, оно находилось в состоянии глубокого покоя. И, в-третьих, оно, конечно, очень сильно инфицировано. Вот. Молодых тканей нет. Все, в общем-то, было как бы против нас. Но, естественно, мы были полны оптимизма и сейчас также надеемся на то, что у нас эта работа получится. Хотя идет она очень сложно. Я думаю, для такого взрослого растения, в общем-то, вообще нет аналогов. Я думаю, что эта работа вот такая у нас, насколько мне известно, выполняется впервые. Югары технологиялар хакында мультсериал, роботлар тормышы хакында. Мультфильмне ясаучылар сүзләренә караганда, ризык ташучы машиналар тормышы турындагы әлеге фикер нәкъ Иннополистагы техника хакында. Миңа калса, бу бик кызыклы булырга тиеш. Үзегез сездә карап китегез. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Безнең программа аккаунтларына, шулай ук республиканың мәгариф һәм фән министрлыгына кушылыгыз. Файдалы мәгълүмат нәкъ шунда. Шатлык иҗат өчен кирәк, диде романтизм чорының норвег композиторы Эдвард Григ. Шатланыгыз, җәй кызганнан кыза, ял итеп илһамланыгыз. Сау булыгыз.